Узган елга караганда күп булып 1554 литр белән Нигез хуҗалыгы тора. Бик яхшы гына, кечкенә хуҗалык өчен әйтеп үткән идек инде. Чишмә хуҗалыгының безнең 1054 литр, Агрофирма Чишмә 954, Әнәк 509, Нурбаян 870, ну безнең менә Агрофирма Актанышның бүгенгесе көнгә 3450 литр сөт күбрәк сава узган елга караганда. Агрофирма Актаныш әнә узды да. Узды, әйе. Нур хуҗалыгы, 359, Тамыр, 280, Саф, 197 һәм Эконом хуҗалыгы 210 литрга күбрәк савыла. Ким савучылар безнең 250 булып тора, Таң, Наратлы, 31, Ташкын, 1150, Алга, 296 һәм Списка Агыйдел 814 литр кимрәк савыла. Ә узган елга караганда күбрәк сатучылар Нигез хуҗалыгы 1587, Чишмә 1034, 1030, Агрофирма Чишмә 964, Әнәк 394 литр, Нурбаян 459, Агрофирма Актаныш 3058, Наратлы 127, Башак 210, Нур 154 һәм Эконом 180 литрга күбрәк савалар, сатыла, саталар булып тора. Ә инде кимрәк сатучылар безнең узган елга караганда 2947 литр, безнең 3000 литр була инде почти, Таң хуҗалыгы, Ташкын 1180, Тамыр 819, Алга 444 һәм Списка Агыйдел 964 литр узган елга караганда кимрәк саталар. Бу инде Менә әйтеп үткәнемчә, 1614 литрның безнең менә ние сәбәпләре кайсы хуҗалыкларда икәнен үзегез күреп үтәсездер. Ну, кичә генә безнең инде бу айның, бу елның соңгы отчетын алдык бит инде. Отчет алу нәтиҗәләрендә, нәтиҗәләренә килгәндә безнең Терлек башларына тукталып үтәм. Безнең списка Агыйделнең 479 ел башына карата ким һәм Әнәк агрофирмасының 4000 баш, 4261 булган, аларның беренче январьга 261 башка аларныкы ким. Калган хуҗалыкларның безнең ел башына карата инде безнең Башак хуҗалыгының 50 баш кына ким, ансын ул аны соңгы көннәрдә восстановить итеп, аларның Бу әйбер бит инде чир белән бәйле иде. Июнь аена дидең бит инде, Хәлим Мансур, шулай бит? Әйе, июнь аена ди инде зоотехнигның, зоотехнигының әйткән сүзе семинарда. Хәзер, аннары соң инде төп. Менә без кичә карап чыктык, менә 24 тә тагын анализлап китәрбез инде. Терлекчелек, ну, игенчелек, терлекчелек буенча да алай ел начар булмады. Терлекчелек буенча сөт тә где-то без 9 процент белән дә плюс белән бетердек, ит тә где-то 3 процент белән. Ну, ни бар, динамика бар. Ну, баш саннары буенча мин канәгать түгел, әлбәттә. Мең ярым безнең ел саен биреп барырга мөмкинлек бар, плюс биреп барырга тиеш идек без. Менә шушы хуҗалыклар аркасында без ул санга ирешә алмадык, дөресен әйтергә кирәк. Шуңа күрә Безнең тулы мөмкинлек бар әле баш саннары белән эшләргә.